بسم الله الرحمن الرحيم مهربان هم مخبت ياس بولغان الله اسمه بلن اختبارغزغا بتن دنيا تطرلاري كنغرسنن باشكورتستان وكيلغي هم باشكورتستان تطرلاري ملي مدني افتانوميسنن بيك اسلام تغليمتنا باغشلانغان ديني اجتماعي پروغرامسنن بوغنغي شغرلشن تقديم اتبز السلام عليكم غزيز ملت بوغنغي شغرلش غيلمنن اهمیتی هم آنن قیمت نه باقشلنه. اهل اسلام قلیم نربز اگر ده ملت نه برکنگه توپلیسن کلسه آنه سی خرمت عشقا شکر دیگن نر. اینده ملت نه بر یلغه توپلیسن کلسه غسکر تود دیگن نر. اینده ملت نه منگگه توپلیسن کلسه مغرفن استر دیگن نر. Әйі, яқшы, сифатлы ризық тәні бізге, ғауда бізге, не қадар сәлеметтікке файдалы болса, ғилім дә әне шулай, ақылыбызны нұғыта көмілләштірәдір. Мұқаддас китабы біз Құранда ғилім, бүйік ниғмәт, бәхіт, сағадат үшіклерінің ашқышы сифатында бәйән итілә. Шынысы да мәғлум болсын. Құран кәрімді ғилім хақында 720 мәртәбі тілге алына ғилімге ишарат ясала. Демәк, ғилім ол кішілік дүниесін яқтыртқан, милләтләрні сәлеметлік ярларына алып шыққан бір қуатлы ғазинадыр. Әхәзір сізнің иғтибарыңызға 65-ші Уфа Татар гимназиясының хизмет офықлары, бұл лицейның мәдәни тұрмышы, сәнғати әсәрләре хақында сізләрге репортаж тәқдим итәбез. Уфа шәһәренең Арджоникидзе районы халыктаны Черниковка бистәсе дип атыйлар. Тирәкне ямлап торучы бина бар. Ул да булса 65-нче татар гимназиясе. Бирдә һәр вакыт татар теле, татар моңы яңгырый. Һәм бүген без әлеге гимназияның милли мәдәни тормышын белән якынрак танышырга булдык. Уфаның 65-нче татар гимназиясе 25 ел элек ачыла. Бүген биредә 500-дән артык бала укый. 1-нче сыйныфтан 11-нчегә кадәр һәммәсе дә татар телен өйрәнә. Балаларның 70% татарлар, калганнары башка милләт вәкилләре. Мәктәптә театр студия, курчак театры, журналистика, кул эшләре түгәрәкләре уңышлы эшләп килә. Аларның барысы да диярлек татар телендә алып барыла. Бүген исә сүз татар мәктәбенең милли мәдәни тормышы турында барачак. 25 ел дәвамында Газиз Ахитов исемендәге татар гимназиясының җыр бию, шигърият һәм театр сәнгате өлкәсендә яулаган уңышлары бихисап. I'm
Уфаның 65-ші татар гимназиясында эшләп килүче Ләйсән фольклор ансамбле республика күләмендә билгеле төркемнәрнең берсе. Ләйсән гимназия базасында 2004-ші елдан бирле эшли башлаган музыкаль коллектив. 20-га сәләтле балалар төркемен югары категориялы музыка укытучысы Шулпан Бариева җитәкли. Башта өйрәнәбез сүзләрен, аңнатам сүзләрнең значениеларын. Аңнатам нәрсә турында җыр, потому что аларга күрсәтергә кирәк эмоциялар белән нәрсә турында җырда язылган. Соңнан инде миләрен өйрәнәбез мелодияларын. Соңнан сәхнәдә ничек движениялар матур итеп эшләргә аларын да өйрәтәбез. Үйрәтәм балаларны ничек җыелмаерга, нинди движениялар ясарга, кайсы якка борылырга, гел ихтибарлы булып карарга зрительләргә. Ансамбльдә ике төркем, кеше һәм өлкәнрәк яшьтәге балалар шөгыльләнә. Нәни милләттәшләребезнең матур җиңүләре бихисап. Алар республика күләмендә узган фестивальләрдә призлы урыннар яулый. Ләйсән ансамбленә йөрүче кызлар һәм малайлар Башкортстан тамашачыларына Туган тел телеканалында дәртле чыгышлары белән дә яхшы таныш. Ләйсәнлеләр 2 ел рәттән телеканалның вокаль бәйгеләрендә җиңүче исемен яулый. Сәмсез, мин София, миңа 11 яш. Мин йөрим 2 ел. Шул 2 елда без күп йырладык и миңа бик Индик яратам. Минем хыялым үскәч татар җырчы булырга. Меня зовут Василиса, мне 11 лет, и мне несложно петь татарские песни, хоть я и русскую. Потому что можно читать как русские, наверное, буквы. Меня зовут Даша, мне 12 лет, я хожу в эту вокальную группу уже год. И татарские песни мне дают достаточно легко. Определенных жанров нету любимых. Все люблю. Я русско-татарская. Мне нравится ходить сюда и петь всякие песни. Мне особенно нравятся татарские песни. Я уже хожу сюда с первого класса. Мне нравятся вот мелодии вот какие татарские. Меня зовут Азалия. Меня туго зяш. Меня зовут Мельнар. Меня 12 яш, мин 5-нче сыйныфта укыйм. Минем туган ил Башкортстан. Исәнмесез, исемем Илназ. Миңа 9 яш. Мин татарча җырларын бик яратам. Помощь, Туган и Люзифа, помощь, Туган и Люзирка, Малонар.
Татар гимназиясы балалары өчен бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукай исеме дә бик якын. Билгеле ки, Тукай иҗаты балаларга уңайлы һәм мавыктыргыч. Укучылар аның иҗаты белән дәрестә танышса, сәхнәдә яраткан шигырьләрен сөйли, әкиятләреннән өзекләр әзерли. Син үзеңчә изге эш эшлин дигәндә халкыңа, әллә нинди булшырак баллар салалар халкыңа. Бу заман шундый заман дип, бу вакыт мондый вакыт. Син үзеңне дөньяда безнең шәһәр, безнең шәһәр. Мин сыямым андый шартлар. Фәни дөнья вакытына башны бөксәм, зур җинаятьләр алгыжан халкына. Ашкынамын мин әбәт бетмәс урынга мәңгегә, мәңгелеккә мәңге рухлы, мәңге нурлы ямлегә. Анда мин мәңге көләш һәм мәңге яш булмак телим. Бу кояш сүнсен, җирне мин кояш булмак телим. Вакытыны йөртер кешеләр ул заман миннән күреп, файдаласын шунда сәгатен һәр кем борып. Абдулла Тукайның шүрәлесен инде безнең балалар бик яхшы беләләр. Аларда инде әниләре дә сөйләгәне бар, шулай бит. Минем дә сөйләгәнем бар, шулай бит. Бу минем бәле кешеләрем. Әле алар менә быел гына театрның тормышына ояк бастылар, театр түгәрәгенә ояк бастылар. Һәм инде менә балалардан сорадым да, сезгә нинди әкият ошый дидем. Алар әйттеләр миңа, Абдулла Тукайның шүрәлесе ошый. Шушы шүрәлене куйыйк әле диделәр. Без инде шушы шүрәледән өзеп эшләдек. Әле бит әле алар бәләкәчләр. Инде әзрәк үсә-үсәбез аны тулыландырабыз. Һәм инде минем бәләкәчләремә бик ошады. Алар бик яратып шушы әкиятне кабул иттеләр. Җиләк җыям, какуям, дәвәние бүләккә. Монда җиләк күп икән. Аю, бүре, юг икән! Кемін тукташу, ямсыз тавышы әйләнәрсә кычкыра. Ана сыль киткен шейке у них бараз кыткыты. Айдашын у них бараз кыткыты. Команда таушлана. Син кем сыным, сыным еще? Мен батыр. Айда кыткыты у них. Или кошнар, баха, сарпа болыш, а мэра уйнар бас. Шулай шок ти белән токсил итәрсең. Үсәр яхшылыгың, син яхшы булсаң, җылы канлы итәр ул, вахши булсаң. Тигез күре, бүтін, жанны театр. Кирәк кыл бул, кирәксе император.
Мәкәдәс ул, бүйек ул, ғали, зат ул, томам хыр ул, вабикин ул, азат ул. Узған елны гимназия Башқұртстанда ұйыштырылған туған тілдерін өстіру грантлары конкурсында жеңіп, мәктеп музейінде татар милләтіне бағышланған бөлме ашу мүмкінлігін айрышты. Биреде 19-шы ғасырда яшаушы милләттәшләребезнең яшәешен күрсәтүче экспонатлар жиылған. Шулай ук патриотик рухны күтәрүче махсус почмақта бар. Музейда гимназияның сәләтле балалары илһам кеше туплый, үзләренең чыгышларын әзерләнә. Муса Жәлил, бүреләр. Кешеләр сугыша, кан коя, киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында, иснәнеп йөрләр бүреләр. Күпме кан, күпме яш ат ите, ялтырый бүренең күзләре, бит моны төн буе аташып, тураган кешеләр үзләре. Бүреләр башлыгы, бар бүре, исерек кешеләр канына, йөргәндә сискенеп туктады бер авыр, яралы янына. Яралы ыңгырыша, соташа, коинга терәгән башкайын. Кызганып егетне жил белән, тибрәнеп сыкрана. Кызганып егетне йылыйлар, миләүше, хәмләлә чәчәге. Тегәри үләнгә шык түгел, гөлләрнең гынахсыз яшьләре. Карт бүре кешене иснәде, аптырап күзенә карады. Хәм кинәт нидәндер сискәнеп бер читкә тайпалды яралы. Яралының зағыйф сулышы бәрелде бүрненең борынына. Юк, бүре тимәде. Чак кына борылып юнәлде юлына. Тон белән килделәр кешеләр. Күрделәр яралы егетне. Яртылаш ултайган исеннән шулай да яшәүе өметле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шампуллар бастылар. Туйган шиҗәфәләп соңыннан ялгыз аккайынга астылар. Кешеләр сугыша. Кан коя. Киселә меңнәрчә гомерләр. Төн буе улашып якында иснәнеп йөрләр. Бүреләр, ох, ләкин бүреләр, бу кадәр ерткыч түгелләр. Когда вы пошли вот здесь, ушли назад, вот спрятались, вот. А я же не спряталась, она так и открыто осталась. Нана, колфа, прикрыт. И глазками потом только появиться. Вот, вот давайте этот момент просто попробуем. Нет, отсюда, чтобы вы спрятались. Поехали. И раз. Проверьте, все. И вот здесь ярко, как солнце появляется, глазки ваши выстреливайте. И раз, два, три. Зубы мне нужны. Ваша улыбка, вот, прекрасно, все. И раз, два, точка, точку держите. Раз, два, три, четыре. И раз, два, три, четыре. Раз, два, раз, четыре. Ровный. Стоп. Гимназия на тире, ходом научи. Уфаның иң көчле балалар бию коллективларының берсе. 7 ел элек эшли башлаган бәйрәм бию төркеме. Яш милләттәшләребез шәһәр күләмендәге бәйгеләрдә һәр вакыт диярлек җиңүчеләр исемлегендә.
Сәхнәдә нәни артистларның шығышларын зур дулқынлану белән әлбәттә ұстазлары күзәтеп бара. Ойратны Биулин үзе бию сәнгате белән 7 яшендә ритмика дәресендә таныша. Шул вакыттан башлап бары гомерен яраткан шөгыленә багышлый ул. Миңәргә беренче биюне куйдылар. Стрекоза и муравей. Вот үзегез беләсез, наверное, муравьем кем булды. Үзем булдым. Бәләкә генә, ябык кына шортик зур кидерделәр дә, аяк җип кебек, менә шул кармашка булдым инде. Шуннан менә шулай яратып киттем биюне. Әле булса да биимен. Менә ничә еллап, 7 яшьтән башлап, менә быел миңәргә 60 тула. Вы дарите настроение. У нас ансамбль как называется? Мне татар гимназии сандан гнавало, мне утас крок кошелер жирей. Але мин сонамаем беренче классларна. Оларда бил башлада, мне икенче елга инде татар бил башлаем белекелер. Балам куйрга, але узегис курдегис немножко шундай дружба диген бил куйдам тоже как отмышляй современная хореография, но без потихонечку балаларны яраттырабыз биюгә. Без инде беренче сыйныфтан уже байрам ансамблендә биеп йөрибез. Безнең руководитель Айрат Бальвихович шул татар гимназиясына килде 2005 елда. Һәм без башладык инде шул бию тормышын. Мин инде би башладым беренче класстан. Бергәләп шулай биебез, йөрибез. Әле грусить вакыт юк, әле үкем, әле бием. Шулай менә тормыш. Башта уялабыз инде, аннан соң, аннан соң уже юк. Кирексә киләбез дә, кучакуйбыз, кирексә күтәрәбез. Мин өйдә әти-әнигә бию басам да, элементларын каратам, ничек биергә, ничек карарга, зрительләргә. Үзебезнең авылларыбызга ярдәм булып барабыз, бөтенебез, бөтен коллектив белән һәм анда биебез, матур итеп. Да, современный хореографияга безнең движениелар, элементлар куябыз. Аннан безгә виш аплодируют. Ничек менә элементны ясарга сорыйлар. Аннан бит мин күрсәтәм, алар аннан кобытлыйлар. Без инде уялчанлык безнең юк. Без бөтен мероприятияларда открыты үзебезне тотабыз, нык яратабыз. Һәм уялып басып тормыйбыз бер кайда читтә. Без сөйләшәбез, открыто сөйләшәбез. Бер кеше бию белән биесә дә, без дә биеп җибәрәбез. Я из Башкирии, но родители, мама татарка, отец таджик. Я танцами начал заниматься со второго класса. Как раз таки в Байрам пришел. Татарские танцы, они, помимо того, что там нужно делать движение, там актерская вот эта вот игра должна быть. Я раткан бью, татар бью. Без яратып, без татар биюләрен биебез. Безнең нык күп биюләр, һәм кишке, малайлар, егетләр уйнарын. Яңа йөрәкләр, менә безнең бу костюмдагы бию, яңа йөрәк дип аталган. Мин скетч биеше булырга телим, чөнки сәхнә ул минеке. Мин театрга барамны, белмим. Безнең чыгышларны нык яраталар. Чөнки без матур биебез, без ихластан биебез тамашачыларга һәм үзебез аларга үзебезнең кәефләрне күрсәтеп, иң дәртле биюләрне күрсәтеп биебез. Халкыбызның моңлы җырларына, дәртле биюләренә яңа сулыш бирүче, кечкенәдән милли рух көче артуына зур өлеш кертүче балаларга киләчәктә дә уңышлар, яңа үрләр яулыгын телик. Биредә укыткан укытучылар да, белем алган балалар да яхшы аңлый.
Бала шақтан милетке қолынған мұхабет мәңгілік. Сені бейті мейді мәбірігіне.